Bence 60 so'm turadi, 40 so'm. Kişirler 70'ten hazır. Үзебездә көзгә уңыш өлгергәнгәме, җәй башында 10 тапкыр арткан бәяләр соңгы 2 атнада бераз төшкән. Шулай да арзан дип әйтеп булмый. Монда кыйбат. Хәзер помидорлар үземнеке, кыярлар үземнеке, чыгындырым шундый менә зурлар. Просто карап кына җирим, кирәгемне алам инде. Морковь удивляет. Кишернең бәясе арту гаҗәпләндерә. Җиләк җимеш кыйммәт, югыйсә чия, кура җиләге бөтенесе үзебездә үсә бит. Кыйммәт булгач сатуда авыр барды дип үз мәшгуль Александр Шибаев. Аның бакчасында кишер өлгергән, килосын 50 сумнан куйган. Башкалардан аерылып очсызга сатып булмый, базарда бер бәя ди. Кыйммәтләнүдән сатучылар да файда күрмәгән. Прошлогодний урожай мало было. Узган ел уңыш аз булды, шуның өчен кишер кыйммәтләнгәндер, тик бәя күтәрелсә дә сату бармады, алмыйлар. Хәзер бераз бәясе төшкәч сорау бар, арзан булган саен табыш күбрәк. Сезнеке кибеттәгедән арзанракмы? Арзанрак дип уйлыйбыз. Ну безнең, потому что экологически чистый ул. Без химия белән үстермибез, үзебез үстерәбез. Артыгын алып чыгып сатабыз. Ни өчен бәяләр артты, аны киметү өчен нишләргә? Бу хакта бүген белгечләр фикер алыша. Яшелчә кыйммәтләнүнең сәбәпләре күп диләр. Беренчедән, илдә узган ел уңышын тиешле күләмдә саклап кала алмаганнар. Шуңа быелгы уңыш өлгергәнче майдан августка кадәр базарда кишер, суган аз була. Россиядә, Татарстанда яңа уңышка бәяләрне тотрыклы итү өчен авыл хуҗалыгы ярминкәләре уздыру турында килешенгән. Организовали совместно с полкомом. Казанда ярминкәләрне башлап җибәрдек. Анда бәяләр арзан. Һәр атна саен яшелчәләр күбрәк булыр дип көтелә. 11 сентябрьдән Казанның 15 мәйданында оештырылачак. Быелгы кебек хәл килеп чыкмасын өчен киләчәктә яшелчәне үзебездә күпләп үстерергә, моның белән шөгыльләнүчеләр өчен программа булдырырга кирәк диләр. Тавырга кирәк, аның белән шөгыльләндергән җегетләрне, инвесторларны, аларга шартларын аңлатырга кирәк. Менә шундый шарт була, шундый субсидия була. Әгәр дә менә шундый техника алсагыз, шуның хәле проценты сезгә субсидировать ителә дип, шундый әйберләрне аңлатсаң, шундый кешеләрне тапсаң, алар әзерләнә башларлар ия. Саклау урыннары кирәк. Чөнки без бүген үстерә алабыз, аны без саклап булмай, маяна хәтле. Шуңа күрә безнең җитми язга бәяләр арта башлый. Ә инде шул вакытта безнең бәяләрне менә контрольдә булмаганында. Инде менә безне әйтәбез, менә зап кайтабыз Астрахань якларына менә яшелчәләрне. Аннан җибәрәләр икән бүген 22 сум. Ә безнең торговыйларда бу сум куя 2 тапкыр арттырып аны. Авылны үстерү өчен федераль бюджеттан финансларны арттырырга, анда юллар, клублар, фаплар гына түгел, эш урыннары да булырга тиеш ди белгечләр. Инвесторлар да, алар да дәүләт ярдәмен тоеп яшәргә тиеш, аларга да ярдәм кирәк. Фермерлар һәм яки янда башка эшмәкәрләр. Мин әйтәсем килә, авылны саклап каласыбыз килә икән, иң беренче чиратта безгә эш урыннары белән тәэмин итүне һәм шушы эшләгән кешегә игътибарны, аңа хезмәт хакын тиешле иттереп, вакытында һәм шәһәрдән дә ким булмаган рәвештә түләргә. Бәяләрне контрольдә тоту өчен федераль дәрәҗәдә эшче төркем оешкан. Җитештерүчеләр белән сәүдә үзәкләре арасында социаль әһәмияткә ия товарларга бәяне арттырмау турында килешү төзергә тәкъдим ителгән. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.